Хамдун апа, ішчен болды, тырыш болды. Бір іштен де қорықмады. Ол легенда, ол ике республиканың халық артисткасы, ол Ғади ауыл қызы. Хамдун апа біздің үшін құяш кебек. Құяш кебек балқып, өзінің нұрларында бізді жылытып яшады. Һәм менә құяш кебек балқып кетіп те барды. Хамдуна biz unutulmayı deyip başlayayım әлі өзімнің сөзімді. Büyük Rus yazıcısı Maksim Gorkiy aytgan, kishi g'urur yang'iri degan. Hamduna kebek shaxslar, mashhur jırchilar bigrakdalar yaxshi g'urur yang'irilarda indi. Ол өзін мында халық артисткасы шондай büyük кіші итеп қоймады бір қашанда. Ғади бола білді ол. Hamduna menimcha ол табиғи бір ауыл қызы ол, туры сөзлі болды ол. Алдашқан не яратмады ол, жырларға яратты. Хамдун апа, ең бірінші сөзім ол ялғанны яратмады бір қашанда. Мына ялған кершінді бүтінді енді. Ол әлбәттә бірші де яратмайды. Мына ең яратмаған нeye, ялғанлық. Ол бар бірді Ғади ауыл қызы болып қалды ол. Міне бір вақытта да ол деген, мен Хамдуна Темірғалиева деп баш көтеріп ермеді. Ол міне гіл Ғади болды, халық арасында бұлдай. Артистлар бетінде деген фирменный кибетлерге генә ериләр бетінде міне шундай, мен шундайны гына киям, мен брендовый гына деп. Хамдуна апа гомер буе базарда ерді. Апай, міне мондай эшләп алдым әле, қара килешәме? Хамдуна белән аралашу ул бик кызык һәм бик рәхәт иде. Ул шул хәтле мавыктыргыч итеп һәр нәрсәне сөйли белә. Андагы күңел байлыгы, андагы менә сәнгать турында, җыр турында ул бик күп белә иде бит. Мен Хамдун апа белән дөресен әйткән вакытта 95 елдан бирле biz деп әйтсәң дә була инде. Мен район дом культурасында эшләгән вакытта Хамдун апа мине дөресен әйткәндә Казанга алып китте. Илһам ул Хамдуна апаның улы кебек. Хамдуна апаны менә соңгы юлга кадәр менә шулай гел янәшәсендә булды. Һәр вакыт аны кайгыртып, Илһам гына диядер ул. Бик якын итте Хамдунаны Илһам Шәриф һәм аның гаиләсе, Алсу. Һәр вакытта инде Хамдуна аларга рәхмәт әйтте. Әнисе шикелле күрде инде алар Хамдунаны. Үз әниләрен караган шикелле карадылар менә. Шуңа күрә мин аларга чын күңелдән рәхмәтемне җиткерәсем килә. Хамдуна да аларны яратты. Шуңа күрә ул үзен ялгыз итеп хис итмәде. Ул алар ничектер бер гаилә шикелле иде. Ул минем Казан шәһәрендә әним дә булды, әтием дә булды. Ул мине яшәргә өйрәтте, җырларга өйрәтте. Сәхнә осталыгына өйрәтте. Біз соңғы 20 елын бір-бірімізге нық терек болып яшадық. Әлі яшәргә иде. Нишәтәсе Ходай шулай язгандыр инде. Әлдә менә хәзер ничә көн узып китте инде, 40-ларында узырып җибәрдек. Кеше рәтенә кирип булмый һаман. Ни өчен дисәгез, ул 25 ел буе яшәгән тормыш, бергәләп хезмәт иткән хезмәт, онда ничек әйтим, бер кеше гомере. Олы кешеләрнең, ширләп яткан кешеләрнең кирип хәлләрен белә. Аларга алып кайткан күчтәнәш бүләкләрен тарата. Өенә кирип, анда Коръән укыта. Менә ул андый, шундый Ғади кеше. Безнең авылда бер 97 яшькә җитеп үлгән бер әби бар ия. Аның бер кеме дә юк ия. Бердән бер кызы үлгән, бөтен туганнары үлеп беткән. Шул әбигә Хамдун апа бер пакет күчтәнәш төяп кайтты. Күчтәнәш төяп кайтты, итеп бирде. Итеп бирде дә, күп тә үтмәде, әби таякка таянып килеп тә җиткән. Балакаем, шул хатлы күчтәнәш миңа генәмени? Ди. Нигә син тагы йөрүк җирләрең бардыр, бүтән кешегә юкмыни ул ди. Эй, Хамдун апа шунда, эй авыл кешесенең сафлыгы, шундый гадилеге,
insaflығы деп әбейін орқасынан сүйіп қойтарып жіберді. Міне шул исіме түшсә минем әлі дә әбейім де көз алдыма келе, Хамдунапа да көз алдыма, міне бұл вақиғадан соң бигерәк көз алдыма келе инде. Әле хәзердә хәтеремдә яшьрәк вакытта инде без Башкортстан якларында гастрольдә булдык, Брай районында. Кунакханәгә урнашкачтын, бер көнне Хәмдүнә кайтты, кунакка һәм безгә килде. Без Хәмдүнә белән матур гына итеп аралашып, ул безне үзләренә кунакка алып китте, Котлыяр авылына. Кайтканда без магазинга кердек. Магазиндагы кем бар, бөтенесенә бүләк алып бирде. Шул бер 5-10 минут үтте микән? Авыл җирендә бит хәбәр тиз тарала, Хәмдүнә кайткан дигән. 5-10 минутта үтмәде, бөтен бер ярты авыл җыелды. Менә бөтенесенә дәген бүләкләр алып бирә. Кайсына конфет ала, кайсына кемгә нәрсә кирәк, менә бөтенесенә түләп, шулай итеп шаккаткан идек менә аның шушы хәтле юмартлыгына. Ул авылга кайта. Әгәр без аны белеп торсак, аның кайтканын, biz avulны tez gene җыештырып алабыз. Әгәр дә белмәй торсак, ул авыл башыннан башлап керә, кайта. Без аны озата йөрибез, сөйләшәбез аның белән. Хәмдүнапа ул кеше өчен бик күп бирде, ә үзе өчен бер нәрсә дә сорый алмады. Ул Татарстанның халык артисты гына түгел, ул бөтен Рәсәйне әйләнеп чыккан кеше ул. Ул Россиянең халык артисты булырга тиеш иде. Ул йөрмәде. Алай иттереп, җалагайланып йөрмәде, соранып йөрмәде. Ул һәр вакыт кеше өчен яшәде. Бездә кешенең кадере үзе киткәч кенә арта. Шуңа күрә әле тагын шуны әйтәсе килә, Зөлфия, аның өе ул тулай торак кебек. Аны бер качан да кеше зилмәде. Анда ул театр артистлары дисеңме, эстрада артистлары дисеңме, авылдан килгән кеше дисеңме, ул яңа гына әле эстрадага килергә, әле теге аяк басмаган бөтен яшь җилкенчәкне ул инде үзенә сыйдырып, ашатып, ишертеп, кундырып, менә шулай иткән кеше. Тыштан усал булса да, аның күңеле һәр вакытта да бик йомшак, чиста иде. Менә хәтерлим, без Уфага бардык, аның анда концерты булган, юбилей концерты булды. Без автобуста барып, менә юл буе сөйләшеп, анекдотлар сөйләп, прям рәхәтләнеп, көлешеп, шундый рәхәтләнеп бардык. Я рад, что работал с ней, я рад этому времени. Рәхмәт аңа бик зур. За это время счастливые. Хәмдүнә без йорт курага чыкса да, бакчага, шуп үләннәре утарга чыкса да, жол кулларына китмән тотып, бәрәңге күмсә дә җырлый торган иде. Суга барганда да җырлый иде, кайтканда да җырлый иде. Хәтта мин аның Хәмдүнәнең күргән чагым булды. Элекке ятак агач сәкегә менеп сәхнә итеп, басып шунда җырлаган чакларында күрергә туры килде. Ул менә монда безнең Сабантуйда, авыл Сабантуйында күпме генә кеше. Шунда машина кузовасына басып булса да сәгатьләрдән артык җырлап, безнең хәлне белеп китә торган иде инде. Хәмдүнәсез бер вакытта, бер концертта, спектакльдә үтмәде. Бөтен клублар һәр вакытта аншлаг белән үтте. Шуңа күрә тагын килегез дип калалар иде. Хәмдүнәнең җырын бигрәк яратып тыңлайлар инде. Biz аның исеме белән файдаланабыз инде. Без Хәмдүнә улыннан дип җибәрәбез инде йөргән җирдә. Шулай монда якында гына Ваныш дигән авыл бар. Шул авылга концерт белән барабыз бердә. Белдерүгә Хәмдүнә Тимергалиева да бар дип яздык бит инде. Хәмдүнә юк, фактически. Бардык, 30 тиенгә билет саттык. Хәмдүнә юк. Концерт бетте. Безне Ваныш тауына кадәр җегетләр 15 тиеннән кире бирин. Хәмдүнәгез булмады бит дип куып мендереп куйдылар. Тау башына кадәр. Беләсезме, шул чаклы авылны сагынып яшәде. Ул менә кар яуганга кадәр әйбит бакчасында ята иде бит инде. Хәмдүнә памирдән бигрәк салкын бит инде. Салкын тидерә күрмәй инде дип. Мин әйтәм, ник кайтмыйм. Эй апаем. Менә бит алмаларым үсә, алмагачлар. Матур бит менә мине нагышы инде менә шушында. Кар яуганчыга кадәр шушында торам. Менә шушылай иттереп, чөнки ул авыл баласы. Ул авылны сагынып яшәде. Җирне яратты. Шын авыл кешесе. Әлбәттә, Хәмдүнә бакчаны бик ярата иде. Искиткеч ярата иде ул үзенең бакчасын. Ул яратмаслык та түгел. Ул зур да түгел. Но шул хәтле матур,
чиста, пөхтә шундай, ул бакчада тәртип беренче чиратта. Перчатка вора ясап, өстәрел тамакта. Хамдинаны хотели исключить. Хорошо, что получилось, что я вовремя успела приехать. Телеграмму мне дали. Хамдинаны исключайте. Ну, исключайте etелмәделәр. Мин кайтып җитештем. Бит. Шуннан кыз гафу итенә башлады. Метам юк. Әйдә, осқа төшәйек тә гафу итенәйек ди. Беренче этажга, бу икенче этажда бара. Метам юк. Бүтән группа алдында мин судить итәм дидем. Бүтән группа алдында извиняться итсәң генә дидем. Гафу итәм дидем. Шуннан икенче этажга менеп, ул кыз гафу итенеп бүтән группа алдында үтенде. Хамдулла шулай торып калды, укуына куылмадылар. Хамдун апагыз турында бик күп тә сөйләргә мөмкин. Ул татар төрки дөньясының моң алиһәсе. Безнең легенда ул. Менә шушы бәләкәй генә авылыбызны бүтән җиргә тараткан, исемен зурлаган кеше ул безнең. Ул туры сүзне ярата. Аның белән бахаслашып та була. Нигә дөресен әйткәндә, ниндидер менә хакыйкатьне дөресләү өчен фәлән шамлар шартлатып сөйләшергә була. Ул эшкерсез. Нигә ашы саклай белмәдер. Аның иң яраткан эше, менә күңел биреп, бүтән җанын, тәнен, тирен чыгарып эшли торган эше, яраткан эше булды. Ул шуның белән дә бәхетле. Аны халык үз итте. Менә шунысы артист өчен иң зур бәхетләрнең берсе. Инде безгә килгәндә һәр вакытта да әйтә торган инде. Безгә килергә яратадыр. Сөйләшеп утырырга яратадыр. Без иртәнгә кадәр йокламыйдык, ул килсә. Хәтта безнең кайшаганда ишәүләшеп ятып йокланычаклар бар. Хамдун апа гастрольгә китәргә кирәк. Йокларга урын юк. Сөйләшеп яткан вакытлар менә шулай. Шундый зур концертлардан соң Әлфия апалар, менә Вафира апалар мәрхүмкәем безгә кайтадыр. Алар беләләр, минем тәмле итеп ашарга пешергәнне бит, безгә кайтадыр да иртәнгә кадәр шулай сөйләшеп утыра. Әллә инде программалар төзедергә бит. Хамдун ул безне кызгына түгел, ул үзенең тырышып халык йырларын җырлавы белән ул biz аңа бик сөйнәбез, игърурланабыз. Татарстанда, Казакъстанда, Татарстанда аларның да кызы ул. Казанда яшәсә дә ул безнең барыбер гаилә кешесе булып калды ул Хамдун. Казан халкына аны Хамдун әйтте. Кеше кадере белгән. Безнең тарих авыр булган шөгыль шунда үзен югатмаган татар халкы мәгърур ул батыр да матур да халык. Менә шуңа күрә шуңа Хамдунга хезмәт ителгәнне. Без Казан белән менә шулай безнең элемтә булган өчен без горурланабыз да, сөйнәбез дә, имәнгә рәхмәтлебез без Казанга. Беләсезме, аннан соң ул 10нчы класста укыганда Призал Мөхәммәдов Али. Монда Уфада ике генә кеше ди ул. Берсе Хамдуна, берсе кем икәнен белмәйм. Призал Мөхәммәдов алган минем туганым. Ул инде давыл. Менә һава торышы бит инде көнгә 3 тапкыр үзгәрә, аны холкы да шулай үзгәрә торга. Әле генә буйгып кала, әле генә дулап китә, әле генә җылап ала, әле генә көлә. Инде сәхнәгә чыкканда инде битеп киләсең инде, юллардан киләсең, мәдәният йортына инде без яшьләр булсак та хәл бит инде бары юлда утырып килеп инде арыйсың я поезддан, я самолеттан, инде чәчләрен ясаган арада, бизәнгән арада тегеңә карап торасың име күзгедән, ул инде кабына, уяна, инде аңарда энергия башлана, ташый, инде сәхнәгә чыгып киткәндә bütün мәшәкате дә, арыган, алҗаган bütün онытыла, bütün нәрсә инде сәхнәдә уты инде. Менә нинди генә күләмле зур сәхнә булсын, менә бер үзе шуны тутырып тора торган. Мин әйтәм, Хамдун апа,
70 яшьтә дә кызлар кебек сәхнәдә бик үкчәл түфлиләрдә та итми басып тора, мин әйтәм, 3 сәгать ярым концертта. Мин әйтәм, безгә дә шулай язсын инде. Ничә яшәл сиңа? 50 бит инде Хәмдүн. 50 яшьтә әле мин кияүгә дә чыкмаган идем әле. Шундый бит ул менә теге борчылып йөргән вакытта да бер сүзе белән инде синең бөтен дөньяңны оныттырадыр. Менә 44 ел Хәмдүн апаларның семьясына мин килен булып төштем. Ләкин ул мине килен итеп кабул итмәде. Ул теге үзенә якын кешене, үзенә ошаган кешене шәт ябышадыр я, ул үзен яратмаган кешене якында сөйләшеп тә тормайдыр я. Ул минем янәш күршем. Ул иртән баян күтәреп чыкса, ул көнне көн буе гармон уйный. Әгәр дә ул иртән җырлап килеп чыкса ишектән, ул көннең буена җырлап йөри инде. Ул безгә иң якын кеше иде. Мин аны шаяртып кына сәхнәдә дә әйтәдем. Хәмдүн апа, син безнең крыша, син безнең майт мафия дип мин һәр вакыт әйтәдем аңарга. Аннан кире ул бит әле аңарда гына ул менә безнең якта гына ул әйтелә торган сүз. Апайым, апайым, булдырабыз без аны. Апайым, эшлибез без аны. Атыйда эшлибез без аны. Хәмдүн турында бик күп сөйләп булыр иде. Гастрольләргә без бит инде гел еш бергә йөрдек. Кешенең кем икәнен беләсең килсә, юлга чык диләр бит. Аның белән бер вакытта да күңелсез булмый иде. Ул инде кәеф төшкәндә дә ничектер кәефне күтәреп җибәрә иде. Үзенә кыен булса дагы ничектер авыр юлларны җиңеләйтә белә торган менә шушындай хикмәтле кеше иде ул Хәмдүн. Әле аның җырларыннан торган гына, бәлки шундый зур концертлар эшли алырбыз, Аллаһы бирсә. Менә ул башкарган җырлардан торган концертлар эшләрбез. Менә аның җырлары яңгырап торсын. Аның җырлары мәңгелек. Чөнки ул юк-бар җыр башкармады. Аның һәрбер җыры үзе бер спектакль. Шуңа күрә дәген әле аның җырлары яңгырап торганда, Хәмдүнәне без һәр вакыт истә тотабыз, Алла бирсә. Ул һәр вакыт безнең күңелебездә булыр. Менә Хәмдүн апаның һәр вакыт заллары тулы булды. 70 яшьлек юбилее бит инде озак булды. Анда артистлар да күп килгән, үзенең дә күп җырлары бит инде. Һәрбер җыры бит инде аның халык рәхәтләнеп үзе җырлый, яттан белә сүзләрендә. Менә мин әйтәм, соңгы поклонга чыкканда, мин әйтәм, залда бездә соңгарак калдык бит инде. Соңгы номер булып җырларга чыктык Җавит белән. Мин әйтәм, инде хәзер халык та калмагандыр инде димен үземчә бит. Чыксак, халык турып басты. Менә гөжләп тора. Менә шуңа күрә бу бит үзе әйтеп тора, бу легендар җырчы. Хәзер бит концертлар куя башласалар, нинди генә концерт булса да, халык бит бәлтәсен алырга ашыга, автобус китә, автобусга соңга калабыз дип ярты залда калмый. Монда бер кеше кузгалмаган иде. Ул юбилей концертын аның күпме сорадылар бит. Кабатлаулар булырга тиеш, менә пандемия дип, шушы коронавирус аркасында күчерилде бит инде концертлары. Әле күпме концертлары куелмый калды. Менә. Хәмдүн. Тыныч чыкка туганым, ям. Ялгыз сүзләр сөйләсәм гафу ит. Соңгы урынын һич шексез оҗмакта булсын дип, яткан урыны йомшак булсын дип, гүре якты булсын дип кенә теләйбез инде. Без аңа һич шексез хәйр-фатихада булачакбыз. Кайда Коръән табыннары үтә, без аның исемен телгә алмый калмаячакбыз. Әле бу исем асырлар буена безнең колак төбендә бездән соң килгән буынга да ишетелеп, әле чагылыш табар. Мин шулай дип уйлыйм. Ул һәр вакыт халыкта үзенең Хәмдүнәсе булып калачак. Урыны үзмәктә булсын, караңгүрләре якты булсын дип әйтәсе генә калды хәзер. Әлбәттә, зур югалту булды инде. Бөтен милләтебез өчен. Без инде Хәмдүнәне бер вакытта да онытмаячакбыз. Аны һәр вакытта сагынып искә алырбыз. Һәр вакытта аның, әле мин уйлыйм, Аллаһы бирсә биргән булса, аны мәңгеләштерү өчен бик күп эшләр башкарылыр дип уйлыйм. Аны искә алу концертлары да булыр, аның исемендәге урамнар да, мәдәният сарайлары да булыр дип уйлыйм, Аллаһы бирсә. Такой, как она, не будет уже никогда. Исемен
мәңгіләштірсінләр. Шынанда районындамы, ауылындамы, Қазандамы, қойсы шәһәрдә булса да, аның исемендәге урам булырга тиеш. Урам исемен менә Казанга ничектер урам исемен итәргә, эшләргә иде. Теләгем бар. Район үзәгендә без аны эшләрбез инде. Алла берсе, Алла берсе. Менә шундый гади кеше булганга без аны яратадык, яраттык, яратачакбыз без аны. Без аның исемен, ул биткәнче монда безнең телләрдә ул яңгырап торачак инде. Һәммә пәк үзгә килеп баса да. Авыр, ләкин эшләргә кирәк, эшләргә кирәк. Тормыш дәвам итә, беренче булмый. Мен ничек дип әйтәм, менә кабатлап әйтәм, ул минем әнием.